Hayırlı erте hürmetli tamaşasılar, hayırlı erte Respublika tapşırığında hizdi Alhau Sufyanova selamlayım. Yey tatlı yemişler mele, yelekler yiyip, kaynatmalar kışkılıkka ədirləpdə qoyğan hığıdır. Kimderde baksa yelekleri midgeli öte, bazı biravder gektarlap yelek öttürü hem közge tiklim oңышıya. Şaran rayonunda bar gümürlerin tatlı yemiş ürsütöge bağışlagan dinastiyalar var. Onlardan Ulatay öleseyderiyle, Kadir balalarıyla, yen-yender ışı hizmetine şüghüllenen. Şaran rayonunda yelek öttürümünden 15 ışkı var hem 200'den aşı şahsi yardımcı hujalık meşgul. Rayonda kooperatifler var hem bugün bizden efirga. Işık Rasiyan hujalıklarının yeteksileri Oleg Nifodiyevich Dimitriyev hem Rim Zinoviyevich Kapitonov keldi. Hayırlı erте. Şaran rayonundan kelip yetip, bizden ertenge efirga kelip yetkeniz üçün zor rahmat dep aytayım hem elbette bizden әлеге вакытта hürmetli tamaşaçılar stüdiyada şunday tatlı yes hem temli yelekler. Әле үзем ашап карамаганмын, әмма bizden qonaqlar bildirilәвенчә, ular бик темле. Нинди сорттар келтирдегез безгә? Әле бүген без сорт Азия деген сортны ябыз инде. Саната, сенсация деген сортлар. Беренче сортлар безнең теге Йонас сортлар. Ханедидән башлаган иртә итеше Клериди сортлар. Но последний сортлар теге сонрак пешә безнең әле. Иң последний сорт, безнең пешкән сорт Мальвина. Ул иң тәмле сорт инде. Теге шундый хатлы баллы тәмле еләгендә. Мальвина ул касан була һеҙҙең? Мальвина әле чәчкә ата, әлеге вакытта уже бер атнадан башланды Мальвина дигән сорт. Әлегә һеҙҙең плантацияларда ошондай сорт? Бүген менә шушындай елекне бүген ялар инде. Шушы елекне бүгенге көнне сбор бара безнең. Әйе, был Азия дип атала. Кемдең баксаһынан? Бу сезнеке Олег Михайловичнеке бу. Әйе, безнеке бу. Әйе. Крестьянское фермерское хозяйство Дмитриев Олег Михайлович деген неде хозяйствода. Һәм Рим Зиновьевичтың да баксаһында ошондай келектер бар. Мындай сорты да бар, конечно, но помимо этого безнең неләр зарубежный сортларды дибез, андан үзебезнекенә ташламайбыз. Монда безнең элекке сортлар Комсомольский, Вымпел фестивальный, фестивальный ромашка, аларны да пока ташламайбыз. Аларны тоже как әйтәләр любительләр бар анда. Шуларны тоже пока. Һеҙ әле миңа нисә сорт әйтеп киттегеҙ? Һанап та өлгөрмәдем хатта. Башлаганда без 36 сортов уже испытать иттек. Хәзер пока калдырдык 8 сортов. Самый әйбәтене. Инде хәзер битендә халык уже как әйтергә уже мигә паренига кирәк диләр. Беркеше мигә заморозить итәргә диләр. Ингәдер ашарга, өстәлгә утыртырга диләр. Хәзер шуның белән без һәрбер кешегә как бы стараемся понравиться дип әйтер икән. Шуның белән сорт хәзер вареньега отдельный сорт бар безнең, ашарга отдельный сорт и заморозить итәргә дә уже вареньега да. Шуның белән төрле сортларны ташламайбыз. Бөтенесен как бы развиваем дибез. Әйтергә мөмкиндер хәзер. Был Шарандың бренды елек. Можно әйтергә дә инде хәзер уже. Потому что күп кеше хәзер үстерәләр, элек бәрәңге бакчасында бәрәңге үстерәләр. Әле шул бәрәңге бакчасында күп кеше үстерә шул елекне. Анар ярты бакча кемдер даже бакчасы белән полностью лично пособный хозяйстволарда үстерәләр елек. Бына һеҙҙең үҙегеҙҙең баҡсалағына нисә гектар? Баҡса тип әйтеү дөрөҫтөр? Дөрөс буладыр. Әле плантация тип әйтәйек, Можно инде, можно. Плантация как бы элек инде плантация булган, монда Чешминский булган бит. Хәзер без как фермер булгач, уже плантация дигәч дөрес тә түгелдер инде, потому что хәзер үзебезнеке булгач, хәзер бит инде государственный түгел, үзебезнеке. Шуның белән без үзебезнеке бакча диебез инде аны. Хоть и менә инде 26 гектар булгач та сложности, шуның белән без үзебезне бакча дип әйтәбез инде аны. Фермерский хозяйство инде безнең. Нисә гектар тинегеҙ? Безнең 28 гектар. Әйе. Һеҙҙең? Безнең 26 гектар общей сложности. Бына һеҙҙең ауылда, Рождественск ауылында барлығы 200-дән ашы гектар. Дөрөс әйтәмме? Бу районда бу. Ул районда инде. Башланып китте тап бына ошо ауылдан електе үрсетү. Кемдән башланды? Кем ул башлап китте? Мин әтәй булган түгел инде, на самом деле бар. В 1974 году, беренче мәртәбә, анда элекке бар инде, конечно, дикие
Шу урында анда на площади где-то бер ярты гектар инде Чишмадан башладык, анда отечественный сортлар инде комсомольский, зинга-зинганы инде фестивальный шул сортларны башладык. Андан уже алар уже безне авылда гына сатайги ул вакытта. Уже анда уже туйдылар үзебезнеке авылда. Приходилось, как бы әйтәбез инде, вести дальше инде, чтобы сатырга дип. Шулай андан Октябрьский туймазыга башладык. Андан уже еще улылар туя башладылар. Уже пришлось хәзер Башкирияда хан түгел, Татарига йөрибез, Бульма, Челныга йөрибез. Хәзер күп урынга йөрибез, потому что хәзер селекция бара, развивается. Элек әйтәләр, моны закономерность бар диләр шундый. Чем меньше, чем слаще диләр элек вакытта. Хәзер улында стереотип юк. Хәзер крупный булгач та бит тәмле сортлар. Монда бу, конечно, итальянский, монда бу сортлар, голландский сортларда. Безнеке дә, конечно, не остают. Но хәзер шуны әйтәм, хәзер бөтен җиргә дә хәзер ташлайбыз. Шу транспортабельный сортлар. Рим Зинович, бына һеҙҙең атайығыҙ, һеҙ, бына шунан һеҙҙең балаларығыҙ, бына эш менән шөғөлләнә, ейән-ейәндәрегеҙ? Да. Мин хатын учительница, летом тоже, мехвочники тоже самое. Малайлар да, неләр дә кайталар. Бер малай вахтовик, на лето отпуск алып, тоже булыша. Бөтен авыл инде, возможно, не булыша безгә. Олег Нефодьевичтың әлеге вакытта әсәһеле нык зур ярдәм итә. Анна Васильевнаға, яңлашмам, 90 яшь. 91 яшькә. 91 яшь. Ул бүгін дә килергә тейешенә, әмма баҙнат итмәне бит. Ярак ҡара. Ярак дип нитмәнек. Ну, әле дә помогает итә. Әле идә безнең үзебезнең бакчада диелек үсә. Шул идәгә бакчасы да, шул Анна Васильевна әни минен дә янды помогает. Потому что безнең басуда да итешәлмәйбез кайсы вакытта, шуңа ул диеп куя авылда уж. Рождественский авылда, лично пособный хозяйствында тоже елек үстерәбез. Шунда әни уж диеп куя безгә. Общий тикет яра безнең машинага. Мен дә это тоже ведь заодно 85, но все еще меня заменяет идея. Мен монда киткәч бөтен җиргә ул кала шунда все еще эшләй, все еще ногах дип әйтәбез. Все еще бодр. Возможно, мына җиләктә булышкандыр. Мына никәдә дә мына. Но әни минен тоже совхоз бакчасында, Зиноя Варламыш бакчасында рабочий булып эшләйдер. Без шунда бер-ике балалар йөридер инде, ярдәм итәргә әнигә. Шуңа да җилекне, наверное, теге. Димәк, понравился безнең шунда башлагандыр. Димәк, һеҙҙең шулай да һеҙҙең совхозда элек еләк булган. Еләк үстереү бар инеме? Ничек әйтергә, булган, конечно, булырга булган. Ну, как заброшенный дикирак инде ул вакытта зәркәнәдә булган инде. Ну, без обновить дигәндә шул әтәй белән 74 года башладык без. Әйе. Һеҙ ике төрле фермер хужалыгы. Бер үзара конкурентлык бармы? Конкуренция бар ул, но полезная конкуренция. Конкуренция ул, мен всегда говорю, на ремзиночка, это полезно дим. Движущая сила. Если конкуренция булмаса, качество хромать итәчәк. Бүтән әйбердән. И по объему, и урожайностька нитә влиять итә. Без хотим урожай булсын, тәмле булсын, качественный булсын. И свежий всегда вот тегене. Если конкуренция булмаса, ул кеше расслабляться итәлә, кеше уже ты ничек әйтергә не захочет. Ты спокойно чувствуешь. И цены поднимаются. Конкуренция булгач, хакы төшә. Мин дә эзләйм яна сортлар, ул да эзләй, шуның белән обновляться итә сортлар, шуның белән как бы на перегонки эшләйбез, шуның белән общий итог безнең положительный була. И часто без рынокта да бергә торабыз. Ну, глядя безнең рынок, Уфада особенно инде зур булгач. Рынокта да без, как говорится, конкуренция бар, нормально. Конкуренция булмагач, чит елекләр, ниләр керә башлыйлар рынокка. Потому что алар ничек чувствует. А безнең хак теге зур булма, бәлки хак булгач, уже чит елекләрне алып керелмәйләр. И безнең елекләр по своему качеству намного теге. Безгә киләләр, эше белән киләләр безгә кешеләр уже. Әйе. Бына һеҙҙә кооперативтар да бар. Бына ошо хаҡта бер аҙҙан һөйләшеп китербеҙ. Нинди кооперативтар ул? Кемдәр унда ҡатнаша? Һәм хужалыҡ та бит инде һеҙҙең үҙегеҙҙең бөтә ауыл ошо еләкселек менән шөғөлләнә. Ауыл ғына түгел, һеҙҙең районда.
ул һеҙҙең табыш, ул һеҙҙең бөтә күңелегеҙҙе биреп эшләгән эш, хеҙмәт, династия хеҙмәте. Бөгөн беҙ Шаран йүнселдәре менән әңгәмә ҡорабыҙ. Беҙҙә ҡунаҡта Олег Нефодьевич Дмитриев һәм Рим Зиновьевич Капитонов һәм беҙҙең өҫтәлдә уларҙың хужалыҡтары үҫтергән Азия сорты еләге. Шундай эре һәм тәмле дип ышанабыҙ, сөнки Шаран еләктәре иң татлыһы дип билдәләнеп киткән. Беҙҙең Өфөләге ҡайһы бер кешеләр ҙә әйтеп китәләр, бына Шаран еләктәре иң тәмлеһе һәм татлыһы тиҙәр. Мин хәҙер үҙем ашап ҡарармын. Тәүҙә һеҙгә һорау биреп китәһем килә. Һеҙҙә кооперативтар бар. Нимә ул кооператив? Ни өсөн ул кооперативтарға бүленгән? Кооператив бу эшләнгән, чтобы бәләкәй хуҗалыҡларны бергә эшләп общим нитергә. Кооператив, чтобы ярдәм итергә бәләкәй хозяйстволарга. Без беренче башланганда башлады, конечно, кооперативны ачтык 2018 елда. Кооператив ачтык, үзебезнең туганлар белә. Племянницы, апай менен, родственный кооператив диләр. Но алар әле хәзер бер басуда эшләдек без аны, каждый участок отделяция ителгән басуда. Шулар көч алып китеп, алар уже үзләр уже нитеп, үзләр участоклар ИП ачып, уже не ИП гына лично пособное хозяйство түгел, уже как ИП ачтылар. ИП ачтылар, аларга уже ярдәм итәбез, барып утыртып бирәбез аларга, еләк үзебезнең сортлар. Безнең кооперативка дип утырт, чтобы җиңелрәк бер эшләргә бергә. Төп маҡсат бер-береңә ярдәм итеү. Әйе. Үрсетеү, бына ошо... Чтобы бер төрле сортлар, интенсивный сортлар булсын. Чтобы транспортабельный булса, Азия булса, значит, Азия булсын. Значит, санаты булса, санаты булсын. Потому что төрле сорт булгач, теге перемешанный сорт булгач, аны сатырга да ауыр. Значит, если транспортировать еракка, без аны транспортировать итәлмәйбез. Уңайлыраҡ мо ошо кооперативта эшләү? Ансын, и в будущем, конечно, бесконечно. Потому что көндән-көн күбәйеп бара еләк. Һәр күбәйеп киткәч, без рынокта может сатып бетермәскә дә можем. Потому что потребность артык булгач еләк, на перспективу эшләйбез кооператив, чтобы перерабатывать итергә. План безнең задача, чтобы кооперативта, чтобы со временем артык еләк булгач, без итергә уже на переработку. Ана соклар, джемлар, ниләр, чтобы еләкне не выбрасывать, еләкне. Бына һеҙҙең хужалыҡта бит инде әйтеп китеүсә бөтә ауыл шөғөлләнә. Тимәк, эш. Һеҙҙең бөтә ауыл кешеләренә эш бар. Нисәмә ауыл халҡы эшләй? Һеҙҙә ауыл халҡы үҙегеҙҙең ауылдың кешеләре генәме? Юҡ, киләләр, конечно, күп ерҙән киләләр. Бөтен без на границе, как Бакалы, Чыкмагуш, Шаран районының бер границасында. Шунга безнең күп кеше Чыкмагуш районынан киләләр. Бакалы райондан и үзебезнең Шаран районларынан. Күбрәк инде якын авылдан, теге Чикей, Старый Чикей дигән авыл, анда бөтен бәләкәй балалар, неләр бөтен сигеләләр ярга. Ну, самый пиковый теге чагында где-то 150-200 кеше хәтле ела кеше. Йыганда. Әйе, менә шундай эш мәлендә 200 кеше. Әйе. Ну, эш хаҡлы йүнле генәдер инде. Әйбәт, не жалуются. Туймаздан да киләләр хәзер, обычно бит ауылдан наоборот городка баралар, а безгә хәзер наоборот киләләр. Потому что хак уже не даже монда вакыттан кайталар да, күп кеше даже севердан отпускка кайткач, әле монда подработать әле монда северны карагач бит намного выгоднее дип шәйләр. Димәк, бына яй көне улар еләк йыю менән мәшғүл. Ошо кешеләр, менә һеҙҙең 200 һеҙҙең хужалыҡта? Безнең тоже самое почти. Шулай уҡ. Улар еләк йыялар. Тағы ла башҡа ниндәй эштәр башҡаралар? Уларҙың алар күбесе эшләр үзләренең бар. Бер йылны дөрөҫөн әйтәм. Военком йыйып йөргән. Шундай интересный случай. Малай минем инде старший малай теге Тимирязевсканы бетергәч, кандидат наук булгач, армия теге призываться итергә түгеш,
Безнең монда строго бездә. Ялар порядок булырга, яшьләрне йырга тиеш түгел. Теге елекне инструктаж иткәрәбез. Но и принимать иткәндә принимать итәбез. Хәзер бер тапкыр буларга замечание саган уже. Тагын алып килсә дип, бөтен юмайсын дип дигәннәргә. Начальника. Военкомга үзенә. Бывший военком. Теге призывник бинде. Теге призывник кына. Теге бер тапкыр әйткән, тагын алып килгән бу яшьләрне. Все, последний придён, бөтен юмайсын дип дигәннәр. Тегеләр бер вакыт акарышып киткәннәр. Шундан, ну, аннан душласып киттеләр инде. Үземдә мин шундый случайлар да булган бездә. Полностью на садиклар инде без содержания ибрәләр нигә. Е. Алар заведующий, бөтен воспитательницалар, заведующий белән бергә машиналар белән киләләр йыра. Шаран райондан детский садиктан. Олар үзләре өчен. Үзләре өчен әйе. Аларга как хобби инде күп кешегә, алар городской обычно Туймазы, Октябрьский килә. Аларга уже интересно, буна экологически чисто дип, шундый исе дип, природа дип киләләр инде тоже. Менә безгә әле WhatsApp-ка һорау килгән. Үсентеләр хакында һорайдар. Ул үсентеләрне алырга мөмкинме? Менә һездән аңлаумса. Һездән бәлки дә Без елда, конечно, реализовать итәбез. Рассады дип дигәндә. Август айында, в конце августа bütün sortlar bizden представлены было, потому что сон поздние сортлар, алар сон бирәләр теге мине. Позже бирә рассада, усикларын. Усик дип әйтә бездә. Шуңа, чтобы bütün сорт булдырышын без в конце августа реализовать итә башлайбыз. На кем хочет теге зур площадьлар утыртырга, аларга, конечно, теге барып утыртып та килергә можем без. Безнең техникалар бар утыртырга. Селкалар белән. Сажалка инде. Сажалка утыртып, полностью бирәбез. Нинди сорт кирәк, шундый сортны. Тагы шуны бик кызык кына һорау. Бешкән еләктән еләк үстереп буламы? Аңлавымса, бына ошо бешкән еләктән еләк үстереп буламы? Ондай мөмкинчелек бармы дип беренче тапкыр ишетә. Була. А нисә кирәк? Уның емештәре бармы? Менә монда өстә менә семеналар. Еләктән. Менә бу семена. Бу семенадан, но бер единственный недостаток булырга может быть. Семенадан үстергәч, без аңлайбыз, что расщепление китә. Без усиктан үстергәч, бу клон була. Нинди усикны утырташ, шундый еләк була. Если семенадан үстергәч, монда селекционерлар обычно үстерәләр семенадан. Монда может расщепляться итәргә. Төрле елекләр. Нинди електән бу нителгән? Теге создали, шундый елекләр может расщепление китәргә может. Шул гына бар. Аблай үстерәләр, но күп кеше беренче елекләрне иткәндә усиклары юк, ниләр юк. Семенасына алып, күп кеше үстергәннәр бар. Авылда да безне шулай үстергәннәр бар. Чиста сорт була. Именно чиста. Бер преимущество бар. Күп чирләр күчмәйләр семенашын. Получается, на инфекции електе рассадысына елек грибной, бактериальный чирләр вирустар булмай. Ул електең үзенең сирләре инде. Чирләре. Алар рассады белән күчәләр. А семенада аша булгач күчелмәйләр алар. Һәм катмарлырак инде һәм одагырак. Ну, узарак үстергә кирәгендә, считай, бер 3 ел үтә, пока семенада үстергәнче. Бана, балай, үсенте аша, икенче елга ук утыртыра мөмкин бит инде. Безгә шылтыратып бар әйтәк, кабул итәк, тыңлайык. Хәерле иртә. Һәм тура бәйләнештә, кем безгә шылтырата? Здравствуйте. Хаумагыз. Я, ладно, что русский говорю. Меня зовут Гульфира, у меня вопрос такой. Далеко все-таки добираться, скажем, за ведерком ягод, если вас не привезти в Уфу, да, один момент. Второй момент, если как-то продажа усиков или как-то тоже опять-таки вот привозы в Уфу. Рахмат. Аңладыгызмы һорауды? Аңладык. Ну, рассад турында сөйләтеләйме? Елек без көндә сатабыз, көндән безнең машиналар киләләр. Уфада без основной хәзер без упор ясыйбыз. Сипайлова белә дворец спорта. Но и рассаданы, конечно, без если күп булгач кына алып киләләбез. Можно теге ниттергә в конце августа бер көнне, шунда ярмарочный көнне объявить итәргә и алып килергә можно итәргә. Был зур еләктә аша бите булмас инде ишетә. Ишетән аша бетерме сынафта бик татлы һәм бик тәмле әйтеп киткәйнем бит инде. Һәм үсентеләр хакында һораналар. Булай һеҙҙең яй ваҡытында бөтәһе киләләр, килеп баҙарҙа һаталар бит инде, әйбәт. Ҡайҙа тораһығыҙ тип әйттегеҙ әле?
Рождественка. Юк, бына кайда хаты үтәгез. Сотабыз Сипайлов белә дворец спортыны. Безгә тагы шылтырату бар иде, кабул итәк. Хәерле иртә. Һаумыһагыз. Алло, алар дворец спортага малиналы хатырга алып килә торганнар. Рәхмәт. Һеҙҙең мына плантацияла башка еләктән башка еләктәр дә бар. Малина Малина. һәм Карлаган бу. карагат. Карагат. Һеҙҙә лә. Әйе. Һәм улар да шул кимәлдә үрсетелә, үстерелә, уларның да айрым бер сорттары бармы? Бар. Иртәгә башлайбыз. Мына пешеп итте. Иртәгә алла бирсә башлайбыз. Иртәгә. Әйе дә. Әйе. Ире карагаттар. Да, әйе. Һәм тагыла нимәләр? Малиналар. Малина. Кура елек. Кура еләктәре. Улар да озакламай. Узакламай Әдер була. Буквально 1-2 көндән инде. Иртәгә без башлайбыз. Иртәгә алар башлар. Без 1-2 көндән инде. Еләк мизгеле әлегә тамамланмай. Безне бетте дигәчләр, безне ранний сортлар гына, мына Михоич уже безне битендә хәзер бу часть занятий гына безне битендә хәзер басулар да бар, бешәнбедә, минем 1,5 гектар битендә бу часть гына минем занятий, шуның белән без ранний белән гына булышабыз, а Михоичны белән основной занятий, оны умарта үзе әйтә менә. Шуның белән Ул шулай ук һеҙҙең балаларығыҙ шөғөлләнә умартасылыҡмы, әллә һеҙҙең генә шөғөл? Юк, умарталарны минең теге иң зур малай, ул кандидат наук, шул умарта турында. Шуның өчен умарталарны старший малай карый инде. Аны чисто отвечает итә. Һөнәрегеҙ буйынса һеҙ кем? агроном инде без. Агрономдар? Агрономлар инде. Агроном булгач, монда авылда инде бүтән выход булмады, как әйтәләр, безнең приговор авылда калырга булды инде. Әтәй әйтте, инде моны башлап җибәргәч, авылда калдык, после армии уже. Шундан эшләйбез инде. Авылда калдык, төпчек балаларны без. Ремзинович та төпчек бала, төпчек электән әйтәләр, төпчек бала теге иде алырга тиешле. Ата-әсә йортында. Ата-әсә йортында. Әтәйләр йортны бетермәс өчен без төпчекләр шуңа авылда алабыз без, как. Шуның өчен безгә воспитаниедә булганды, бәлки чагындан теге вот төпчек сиңа ий ала, сиңа ни, син монда авылда каласың. Нисек яшәргә теләһең? Бүтән артабан әлеге вакытта һеҙ бик һәйбәт бүтән авыл халкында эшмә тәэмин итәһегеҙ. Әйтергә кәрәк, уңышлы гына төпсек балалар авылда яшәп килә. Безгә тагы шылтырату бар, әйдәгеҙ кабул итәйек. Хәйерле иртә. Доброе утро. Тыңлайбыҙ. Скажите, пожалуйста, где можно купить в Уфе эти прекрасные вкусные ягоды? Рәхмәт. Уже повторяется вопрос, без әйттек уже дворец спорта белән Сипайлова дидек. Сипайлова кайһы тирәлә дип Гагаринский рынок дейләрне. Шаран еләктәр дип Сады шаран и шаранский ягодка без логотип белешеле. Еләк үстерү һәм шул ук кура еләгендә карагатты ла үстерү һәм үрсетү ул бик нескә эш. Әлеге вакытта бына ошо кызу мәл үтте бит инде, хәзер тагы һеҙҙең кызу мәл башлана карагат менән кура еләге. Унда ла һеҙҙең ярдәмсыларығыҙ бардыр инде. Шул кешеләр эшләйме? Шул кешеләр. Әммә ул һеҙҙең йәй ваҡытынан ғына эш булып сығамы? Йәй биҙгеленә генә. Ҡайһы ваҡыттан башлана? Животноводство да бар безнең. Животноводство бар. Әйе. Кышкыны ул основное занятие безнең мына животноводство, корма заготовка белән тоже занимаемся параллельно. Төрле эш алып барабыз. Унда айырым кешеләр ялеп ителгән. Шулаймы? Юк. То же самое дибез инде. Бер хужалыҡта бер үк кешеләр эшләйҙәр инде. Әйе, Шулай. күчеп йөрөйбез. Шуны, чтобы монда берсе эшләткәч, икенчелек бишерлек, шуны белән шулай итәбез. Тимәк, менә һеҙ үҙегеҙҙең ауылдаштарығыҙға һәм күрше ауылдағы кешеләргә даими эш тәҡдим иткәнһегеҙ, даими эш менән тәэмин иткәнһегеҙ дип әйтһәк дөрөҫ буламы? Менә һеҙ әйттегеҙ инде 200-гә яҡын кеше ҡышта эшләй, йәйҙә эшләй. Әллә йәй көне артып китә инде? Артып китә инде йәй көне. Но ҡышҡына алар инде үзләрен эшләр, әйтәм эшләйләр. Алар күбесе үзләрен эшләре бар. Йәй көне отпуск алып, нитеп дополнительный подработка. Өстәмә эш инде. Еще мына безнең прополкада күп кеше тоже эшләй. Мына без инде авылда эшләйбез.
Онда ничек әйтәләр, дайте удочку или рыбу диләр бит. Без бирәбез мотыгы. Сезләргә, чтобы заработать акча булырсың дип. Аларга дополнительно бит әйбәт заработок ул. Ә укучылар киләләрме? Киләләр, студентлар да бар. Бүтән бала-чага безне авылларга түгел, бүтән күрше авылларда, моны с городов моны киләләр, моны кайталар отпускка, күп кеше безнең эшләгәндә. Безгә шылтырату бар тагыла, кабул итәк. Һаумыгыз? Хамар, Һорауыгыз бардыр мөгаен? хамар хәерле иртә, Сәртүнә калаһынан хәзер бер сыйбыз. Тыңлайбыз һеҙҙе. Biz bik Азия сорты кынык-кынык onun üzüntülerin Ağustos'un adağında diп әйттеләр. Әмма беләһе килә, уларның номер телефоны бармы икән? Нинди числола, кайда хаталар, ничек барып алырга буламы? Шуны беләһе килә. Номер телефондарын әйтсеннәр ине. Кайда мөрәҗәгать итәргә, ягъни һеҙҙе нисек табырға дип һорайҙар. Основной вопрос шул инде бездә постоянно шуны соралар. Менә уже 3нче мәртәбә әйтәбез. Юк, һеҙҙе нисек табырға, үсентеләр алыр өсөн, үрсетеү өсөн, телефонда әйтеп тормаһағыҙ да, әйҙәгеҙ шулай итеп һөйләшәйек. Әгәр дә хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең WhatsApp һандарына яҙып ебәрһәгеҙ, беҙ һеҙгә шәхсән һеҙҙең телефондарҙы ебәрһәк була бит. Интернетта бар ул. Интернетта, тимәк интернетта бар. Интернетта нисек атала? Һеҙҙең үҙегеҙ сайттарығыҙ бар. Сады Шарана и Шаровский ягодка. Әйе. Һәм шунда табырға мөмкин. Бөтә һорауҙарығыҙ буйынса мөрәжәғәт итергә була. Һәм ошо Азия сортын әйтеп киттек бит инде. Тағы ла киләсәктә башҡа сорттарҙы үрсетеү ҡаралғанмы? Әлегә ошо 3 йыл, яңылышмам, 3 йыл әлегә башҡа сорттарҙы алмаштырырға теләйһегеҙме? Нитәбез әле янадан сортларына планируйтәбез. Сири деген сорт, Финелла деген сорт, тоже тәмле сортлар. Әйтеп киттем санатта белә, сенсейшнда сортлар нинде. Азияндан тәмлерәк сортлар бар. Мальвина иң тәмле елек дидем бая әйткән ик. Шуның өчен шул хатлы теге. Шул хатлы ароматлы, шул хатлы тәмле елек. Ну, бер единственный недостатогы бар Мальвинан. Кышкыны вымерзать итәргә может. Шуның өчен без бит площадьларны күбәйтмәйбез. Ә нисек һеҙ уларҙы ҡаплап ҡуяһығыҙмы ҡышҡылыҡҡа, ошо еләктәрҙе? Еләктәр былай шәхси хужалыҡтары ҡапланмай ҡышҡылыҡҡа. Былар тоже нитмәйбез, потому что шул хатлы площадьларны ябып бетереп булмай. Шуның өчен без үрчетәбез зимостойкий сортларны. Анда сортлар күп ул. Анда 1000 сорт может булырга может. Но безгә бармай күп итеп сортлары. Әйҙәгеҙ әйтеп китәк беҙҙең тамашасыларға беҙҙең республикала ниндәй сорттарҙы үҫтереү һәм үрсетеү отошлораҡ? Бул бер вакытта, любой вакытта без движениедә постоянно эзләйбез сортлар. Менә инде элекке сортларны уже без ташладык. Наука какая-то на месте не стоит. И шуның белән перспективный сортларны постоянно без эзләйбез инде. Менә шундый сперва әйтәләр инде крупный булмай, ул сразу безнеке түгел дип. Хәзер инде без башлаган теге гигантел, кардинал, алар, конечно, зурые, но тәмәсе югае. Хәзер шундый сортлар бит инде менә бу сортларны 9% сахаристость. Элекке вакытта даже мечтать не могли они сахаристость белән. Хәзер еще вкуснее бар. Элекке пределы 9% сахаристость. Әле хәзер придумали 10% сахаристости. Ул уже шикәр дип әйтәләр. Ул ниндәй сорт инде? Ул хәзер мишутка безнең перспективный сорт. Ул, конечно, чуть-чуть мельче, но слаще. Һеҙҙең бына райондағы шәхси хужалыҡ булараҡ, крестьян фермер хужалығы булараҡ, райондаштарығыҙға ярҙам итәһегеҙ бит. Шуны хаҡлы әйтәгеҙ. Без нитмәйбез, постоянно участвуйбез на программа поддержки местных инициатив, клубларға, ремонт ясарға, мәктәпне без в стороне тормайбыз инде. Ремдиновичтә, үзебездә без постоянно как голова ниткәш. Просьба булгач отказаем инде. Бер кашан да отказ әйткән юк. Всегда на әле площадкага, үзебезнең авылда детский площадка, бала булмаса да площадка эшләргә дидегенде. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Олег Николаевич Димитров, Рим Зиновьевич Капитон беҙҙең эфирҙа булды. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең дә еләктәрегеҙ һәр саҡ уң булһын. Һау булығыҙ.